Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Олы тұрмышқа аяк басып, Әлмәтнең 3000 ярым шығарылыш сыйныф укучысы үшін соңғы қыңыраулар яңгырады. На основании решения педагогического совета все выпускники 11 класса в количестве 88 человек допущены до государственной итоговой аттестации. Талантлар палитрасы, балалар сәнгать мәктәпләреннән яшь рәссамнарны чыгардылар. Я люблю очень живопись и хочу ее развивать, в России особенно. Мең катнашучы һәм 150 җиңүче Татнефть профсоюз иң яхшы киберспортчыларны бүләкләде. Это скорость реакции, скорость контроля, понимание, что происходит. То есть критическое мышление в полном объеме здесь используется. Әлмәтнең 3000 ярым чыгарылыш сыйныф укучысы өчен соңгы кыңгырау яңгырады. Бу чыгарылыш сыйныф укучылары өчендә укытучылар һәм укучыларның әти-әниләре өчендә мөһим вакыйга. Бу көн мәктәпне тәмамлауны гына түгел, күп мөмкинлекләр булган яңа тормыш башлауны да символлаштыра. Быел Әлмәт мәктәпләрендә соңгы кыңгыраулар 24 майда узды. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Бишенче мәктәптә бәйрәм иртәсе. Чыгарылыш сыйныф укучылары мәктәпләрендә үтәчәк соңгы чара әзерләнә. Алар зур киләчәккә адым атлыйлар. Рауль Хәсәнов программист булырга тели. Булачак һөнәрен ул җиңел билгеләгән. Кайсы шәһәрдә укыячагын гына уйлыйсы кала. 11 лет прошли очень прекрасно. Буду скучать по всем ребятам. 11 ел бик яхшы үтеп китте. Укыган барлык егетләрне сагынырмын. Мин мәктәп мизгелләрен беренче икле алган моментларын сагынырмын. Бу мизгелләр онытылмас. Прогулам, которые мы совершили за эти 11 лет, они были все незабываемые эти годы. Тантаналы линейкада укучылар теләкләр кабул итте. Котлаучылар арасында мәктәп директоры Гөлнара Сәгъдиева чыгарылыш сыйныф укучыларына теләкләр теләп насихатларын әйтте. Сегодня в этой торжественной обстановке я хочу сообщить, что приказом по школе за номером 326 от 22 мая и на основании решения педагогического совета все выпускники 11 класса в количестве 88 человек допущены до государственной итоговой аттестации. Венера Гыйздәтуллина өлкән сыйныфларның җитәкчесе. Ул инде 25 ел укытучы булып эшли. Соңгы кыңгырау яңгыраган көн бер яктан шатлыклы булса, шул ук вакытта моңсу да булуын таный ул. Действительно, работу свою очень люблю. Чыннан да мин үз эшемне бик яратам. Тәэсирле мизгелләр күп монда. Без бит һәр көнне сыйныф эше дип тактага язабыз. Ягъни классная работа. Эшебез дә шуңа рәхәт. Һәм әлбәттә безгә зур хөрмәт белән караган балаларның һәм аларның ата-аналарының рәхмәт сүзләре безне тагын да канатландыра. Рәхмәт аларга. Горящие глаза детей, родители, которые относятся к нам с уважением, с большим, с пониманием. Спасибо им огромное. Соңгы кыңгырау 6-нчы мәктәпне тәмамлаучылар өчен дә яңгырады. Бәйрәм программасында шулай ук педагогларга, чыгарылыш сыйныф укучыларына һәм аларның ата-аналарына җылы рәхмәт сүзләре әйтелде. Хәзер балалар алдында мөһим бурыч – бердәм дәүләт имтиханын тапшыру һәм уку йортына керү, дип ассызыклады үз чыгышында мәктәп җитәкчесе. Из стен нашей школы в этом году выпускается 11 выпускников. Безнең мәктәпне быел 11 чыгарылыш сыйныф укучысы тәмамлый. Аларга бары изге теләкләр телим, барлык хыяллары, өметләре тормышка ашсын, юллары уңышлы булсын иде. Мәктәптә алган белемнәре аларга тормышта ярдәм итсә иде. Все то, что заложила им школа. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Азнакайда да чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау бәйрәмнәре узды. 2024-2025 уку елында районның 25 мәктәбендә барлыгы 7041 бала белем алган. Шуларның 233-е 11 сыйныф укучысы, 681-е 9 сыйныфны тәмамлый. Шулай ук 21 9 сыйныф укучысы сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикле балалар өчен мәктәпне тәмамлый. Күңелле дә, бераз яман суда булган бәйрәм чаралары хакында тулырак мәгълүмат Эльмира Шарифуллина сюжетында. Үземнең чыгарылыш класс сыйныф укучыларына мин иң зур теләгем сәламәтлек. Аларны һәр вакыт тирә-юннәрендә аларның һәр вакыт яхшы кешеләр генә очрасын. Укуларын бетереп, семьялар, гаиләләр оештырып, кире үзебезнең азнакайыбызга кайтуларын телим. Шәһәрнең 7-нче мәктәбенең 9-11 сыйныфларын быел 83 укучы тәмамлый. Аларның 27-се 11 сыйныф укучылары һәм алар өчен бүген соңгы кыңгырау чыңлый. Тантаналы чарада катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Имтиханнарны исән-сау бирергә язсын, иң югары балларга бирергә язсын, иң яхшы институтларда укырга керергә, Мәскәүгә, Питерга, Казанга, аны укып бетергәч, Азнакайга кайтып, бергә яшәргә, бергә эшләргә, Азнакайыбызны бергә күтәрергә язсын. Сәхнә түреннән чыгарылыш укучыларына җитәкчеләр, укытучылар, әти-әниләр тарафыннан җылы теләкләр күп яңгырады. Очрашу, бүләкләү тантанасы күңелле чыгышлар белән үрелеп барды. Егетләр һәм кызлар укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткереп, залда утыручыларга саубуллашу вальсын бүләк иттеләр. Шәһәрнең 5-нче мәктәбендә узган шундый ук тантаналы чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, район җитәкчеләре, укытучылар, әти-әниләр катнашты. Безнең балалар, әти-әниләр, укытучылар, мәктәпне тәмамлыйлар, алар алдында шактый катлаулы тормыш тора. Олы тормышка япасалар, укытучыларны сәйдәсен килә, бер-берегезне башлаганбыз. Yıllar uzun sayın bu sizge program gerek olsa, bir başlarda mektepte ufacılardan tutuldu. Мәктәптән быел 25-11 сыйныф укучысы чыгарыла. 9 сыйныфны 59 бала тәмамлый. Чара балалар сәнгать төркемнәренең күңелле чыгышлары белән бизәлде. Балачак иле мәктәп белән саубуллашуның иң дулкынландыргыч мизгеле, соңгы кыңгырау чыңы. Бу кыңгырау мәктәпне тәмамлаучы кыз һәм егетләрне яңа матур тормыш юлына дәшүче беренче кыңгырау булсын. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәпләр белән бер рәттән өстәмә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүчеләрнең дә чыгарылыш чаралары уза. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә 2 санлы балалар сәнгать мәктәбен тәмамлаучыларга профессиональ сәнгать белеме турында таныклыклар тапшыру тантанасы узды. Анда яшь рәссамнар үз эшләрен тәкъдим иттеләр. Бу турыда тулырак киләсе минутларда. От всей души я поздравляю Эльмиру Дмитриевну с ее 5-м полноценным выпуском. Я желаю вам дальнейших успехов. Лира Гатина тәҗрибәле рәсем укытучысы. Ул 2-нче балалар сәнгать мәктәбе оешканнан бирле шунда 19 яшеннән эшли башлаган. Балаларны рәсем ясарга өйрәтү өлкәсендә ул инде 32 ел хезмәт итә. Сәнгать мәктәбе коллективы аның өчен 2-нче гаилә кебек. Они сегодня получат у нас свидетельство об образовании. Укучыларыбыз белем турында таныклык ала. Бу аларның тормышында беренче җитди документ. Аларның исемнәрен киләчәктә масса күләм мәгълүмат чараларында һәм җәмәгатьлектә ишеттербез дип ышанабыз. Аларга алга гына барырга, туктамаска телим. Безнең чыгарылыш сыйныф укучыларына ок юллар. Творческих успехов идти только вперед, не останавливаться, достигать нового уровня и нарабатывать потенциал и в добрый путь нашим выпускникам.
Икенче сонлы балалар сәнгать мәктәбенең 25 талантлы укучысы үзенең беренче җитди документын мәктәпне тәмамлау турындагы таныклык алды. Сәнгать мәктәбендә уку еллары, тырыш эш, илһам, иҗади изләнү чоры, алар рәсем, композиция, скульптура белән эшләргә өйрәнгәннәр, төрле техника һәм материаллар үзләштергәннәр. Хәзер алар дипломлы яшь рәссамнар булдылар. С дипломом художественной школы я могу поступить. Сәнгать мәктәбе дипломы белән мин Санкт-Петербургның яхшы университетына керә алам. Мин архитектор була алам. Чөнки хәзер минем мондый мөмкинлегем бар. Рәсем сәнгатен бик яратам, аны Россиядә аеруча үстерергә телим. Я люблю очень живопись и хочу ее развивать в России особенно. Иҗтимагый үзәк фойесында укучылар эшләре белән бергә Лира Гатинаның картиналары да тәкъдим ителде. Май, акварель төрле темаларга башкарылган эшләр күп тамашачыларның игътибарын җәлеп итте. Чыгарылыш сыйныф укучыларының шатлыгын уртаклашырга аларның туганнары, якыннары да килгән иде. Очень, конечно, было волнительно, трогательно. Мы очень переживали, все-таки 5 лет, но мы достигли своей цели, закончили с красным дипломом. Все эмоции, новые друзья, начинания, какие-то цели, все вот это дала мне художественная школа. Кемдер үз белемнәрен тирәнәйтергә һәм төп юл итеп сынлы сәнгатьне сайларга карар кылыр. Кемдер аны хобби яки үз мәдәниятенең бер өлеше буларак дәвам итәр. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә 2нче сәнгать мәктәбе коллективының күргәзмәсе бу атна дәвамында узачак. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе призларына Грек-Рим крәші буенча Бүтін Россия турниры юбилейный спорт сарайында узды. 30-нчы тапкыр Татарстанның нефть башкаласы Россиянең 20 төбәгеннән иң көчле крәшчеләрне кабул итте. Ярышада катнашучыларны Татнефть правком рәисе Ревдар Хамадияров, Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясе президенты, Советлар Союзы спорт мастеры Экзам Губайдуллин һәм район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хабиддинова сәламләде. Тантаналы чарада иң яхшы көрәшчеләрне һәм әлеге спорт түрен үстерүдә күп көч куйган шәхесләрне дә билгеләп үттеләр. Инде чараның төп этабы ул көчле көрәш. Ярышада спортчылар югары дәрәҗәдәге осталыкларын күрсәттеләр һәм үз авырлык категориясендә лидерлык өчен көч сынаштылар. Көрәш балалар һәм ир-ат көрәшчеләр арасында барды. Чемпион мира, победитель Олимпийских игр Алексей Владимирович Мишин. Ну, соревнования мне нравятся. Всегда ездил на них. Очень хороший спонсор. Ребята, можно побороться. Много с кем, из разных регионов приезжают. Я выходил на схватку заряженную, только на победу. Вот, так и получилось. Пожелаю побед в спорте, чтобы никогда не сдавались. Нужно идти до конца. Бүтін Россия ярышлары шәһәребездә 2 көн дәвамында барды. Бу катнашучыларга спорт көрәше дөньясында үзләрен күрсәтү мөмкинлеге бирә торган чараларның берсе булып тора. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Победу по баллам одержал Михаил Кердин, Республика Татарстан. Занял 3-е место в весовой категории до 35 килограммов. Узган шимбәдә Татнефть профсоюзының иң яхшы киберспортчылары креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәгендә бүләкләү тантанасына җыелдылар. Уеннарда без дә булып кайттык. Через настройки громкости воздуха прибавить. Быелгы ярышларда Татнефть компаниясе һәм Таграз холдингы хезмәткәрләреннән 1000 катнашучы профсоюз әгъзалары булган Әлмәт, Лениногорск һәм Бөгелмә студентлары уйнады.
Киберспорт яшьләр арасында аеруча популяр спорт төре. Профсоюз әгъзалары мондый ярышларны оештыру инициативасы белән мөрәҗәгать иткәнгә 4 ел рәттән Татнефть профкома үз хезмәткәрләренең ялын шушы уеннар белән аралаштырырга була. Быел уеннарга яңалыклар да кертелә. Яңалыклар арасында фиджитал уеннар, ягъни бирдә онлайн уйнаудан тыш физик уеннар да кертелгән. Киберспорт это сейчас в тренде, то есть мы стараемся быть в моде. Это все было сделано по запросу членов профсоюза. Вот, ребята играют, ребятам хорошо, нравится, будем продолжать развиваться. Потом убил. Потом нет. 2 ай дәвамында турнирда катнашучылар иң популяр дисциплиналарда: Counter-Strike, Мир танков, Dota, FIFA, NBA һәм онлайн шахмат, шулай ук лазертаг, мини-футбол һәм стритбол уеннарда ярыштылар. Сама по себе игра, конечно же, хоть и... Уен үзе спорт дип саналырга мөмкин. Монда компьютер күнекмәләре генә түгел, кеше күнекмәләре дә кулланыла. Бу реакция тизлеге, контроль тизлеге. Монда тәнкыйди фикерләү тулысынча кулланыла. Навыки, то есть это скорость реакции, скорость контроля, понимание, что происходит, то есть критическое мышление в полном объеме здесь используется. Итак, первое место в мужском зачете. Дмитриев Денис. Бүләкләргә 150-дән артык җиңүче лаек булды. Аларга медальләр һәм сертификатлар тапшырылды. Давайте еще раз поаплодируем ребятам. Второе место. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.